Менә мондай җәйге эссе көннәрдә биредә бик ышык урын бар. Ул да булса данлыклы Юрьев мәгарәсе. Аның озынлыгы 1 километрга якын. Урамда һава торышы 30 градуска якын эссе булса, анда нибары 8 градус җылылык. Биредә салкын һәм караңгы гына түгел, үзенә бер теле шундый серле һәм шомлы мөхиттә хакимлек итә. Мәгарә төбәк дәрәҗәсендәге табигать һәйкәле булып санала. Бик кызыксынсалар да, бөтен кешедә керергә батырчылык итмәй, анда басып фотога төшү үзе бер истәлек. Birinci tapkır kildik biz. Әлі міне интернеттен таптық. Қарарға деп келдік. То мындай bir подготовиться надо. Кама-Тамагы районында Идел елгасы буенда Татарстан диңгез дип аталучы урын актив ял итүчеләрне елдан-ел күбрәк җәлеп итә, чөнки уңайлыклар арта. Хәзер чит илнекен үзебезгә алыштыру дигән төшенчә товарларга гына түгел, тауларга да кагыла. Элек биек кыя ташлар арасында абына сөртенә тар сукмаклардан йөрсәләр, хәзер киң баскычлар ясаганнар. Төп максат туган җирдә ял итү өчен заманча шартлар булдыру. Ясадалар башкачны кешеләргә очень уңайлы хәзер, чөнки теге елда, если жаңгыр пройдет, то кешеләргә бик кыен, пычрак, алар подниматься бик кыен булды. Хәзер же кешеләргә уңайлык, чөнки удобная металлическая лестница, алар бу башкачтан спускаются, поднимаются. Да, рәхәтләнеп йөрерләр, жаңгырда да. Менә бу Идел һәм Чулман елгаларының тоташкан урыны. Монда сулыкның киңлеге 42 чакрым. Бик еракта зәңгәр офыкта су һәм күк йөзе тоташкан сыман искиткеч манзара. Инде менә бу якка килсәк, монда шулай ук бик мавыктыргыч күренеш, менә шундый биек кыяны күрергә мөмкин. Әлеге җирдән аңлашылганча, элек монда гипс чыгарганнар. Хәзер инде сәнәгать эше тукталган. Нәкъ менә шуның нәтиҗәсендә биредә бик күпләрне җәлеп итә торган мәгарә барлыкка килгән. Өскә менү өчен менә шундый махсус аркан куйганнар. Алардан файдаланмыйча мөмкин түгел. Тирә-юньгә соклану, утырып сихәтләнү өчен утыргычлар ясаганнар. Биноскоплар ярдәмендә елганың икенче ярында күзәтеп була. Бүген эш көне булса да кеше бихисап. Ирдә булган юл иде, беренче тапкыр. Шуннан да үзебезнең матур җирләрне күрәсе килде, гаиләләргә күрсәтәсе килде. Бик матур, серле. Мы приехали из Чебоксар. Без гаилә белән табигатьтә йөрергә яратабыз. Чебоксардан килдек. Монда чит илдән бер дә ким түгел. Каждый может себе выбрать то, что... Бу урын табигатьтә төн кунып ял итүчеләргә, туристлар өчен дистәгә якын чатыр кырып куйганнар. Ашау ичү урыны мунчасы бар. Хәзер елның теләсә кайсы фасылында кунып була торган кечкенә йортлар төзиләр. Их всего сейчас 16. Безнең республикада менә шундый 16 ял итү үзәге бар. Узган елгы статистиканы карадык. Татарстан халкының 20% шундый төр ял итү рәвешен сайлый. Моннан тыш чит ил вәкилләре дә кызыксына. Быел Татарстанда табигатьтә ял итүчеләр өчен тагын 22 проектны тормышка ашырырга җыйналар. Бәхетне читтән эзлисе түгел, гүзәллек үзебездә дә җитәрлек диләр. Кама-Тамагы районыннан Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.